Жәй тамамланып келе, демек, балалар үшін яңа оқу йылы, эштә булучыларга яңа эш атналары, артистлар үшін театрда яңа сезон башлана. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында әзерлек ничек бара? Бу хакта актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, тиздән барлык театрларда яңа сезонын ачып җибәрә. Тинчурин театры моңа ничек әзерләнә? Премьералар, гастрольләр һәм быелгы сезонның бик күп яңалыклары турында без Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Мәдәрис кызы Гарәпшина белән бергәләп сөйләшербез. Гүзәл ханым, исәнмесез, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Барчабызга хәерле иртәләр. Инде сүзне булай башлыйк. Җәйге ялларыгыз ничек үтте һәм яңа сезонга ничек әзерләнәсез? Театр сагындырганмы? Җәйге яллар бик яхшы узды, Аллага шөкер. Театр сагындыра. Эш көн килмәсәң дә театр бик тиз сагындыра. Сагынышып килдек, Аллага шөкер, бөтенебез дә артистларыбыз, эшчеләребез, бөтенебез дә исән сау, күрештек, гөрләштек. Әз генә өмә дә ясап алдык, тузаннарны сөрттек тамашачылар килүенә, урындыкларны сөрттек, грим бүлмәләрен җыештырдык, җырлый, көлешә, мәзәкләр сөйли, шулай итеп бик күңелле генә очрашып алдык. Без отпускыда булсак та, безнең театрда эш тукталып тормады. Аны инде сайттан, интернеттан тамашачылар күреп беләләр. Экскурсиялар, бездә төрле чаралар, яңадан яңа яңалыклар, чаралар бездә туып кына тора. Фотосессиялар дисеңме, менә шундый чаралар бездә һәр вакыт. Әле бит сездә бик матур гына музей да бар. Әйе, музейыбыз бик яхшы эшли, Розалия ханым Шабатова. Анда һәр вакыт балаларны җыеп, сөйләп, тамашачылар да менә спектакльгә алданрак килсәләр, бик күп мәгълүмат алып китәләр. Ул шул хәтле яхшы итеп тәфсилләп, аңлатып, сөйләп, безнең мәрхүм булган артистларыбыз турында сөйли ул. Бик кызыклы, бик матур чаралар уздыра, очрашулар уздыра. Роберт абый Батулла бездә һәр вакыт балалар белән очраша музейда. Кәрим Тинчурин турында бик тәфсилләп сөйли. Ул бер кайда да язылмаган әйберләр турында сөйли инде. Безнең театр бик күңелле, безнең бәйрәм вакытларында оркестрларыбыз файда уйнап тора, шундый шәп оркестрлар безнең. Шул хәтле без тамашачыларны ишек төбеннән без артистлар үзебез дә чыгып каршы алып торабыз инде. Тамашачылар өчен үлеп торабыз инде. Шулай итеп, менә шулай эшне башлап җибәрәбез. Безнең августта республика көненә бәйрәм уңаеннан 10 шәп спектаклебез булачак. Ул хыялый белән башланып китә, музыкаль комедия. Шуннан соң беренче мәхәббәт, Ядәш узган сезондагы премьера, Венгриядан килгән режиссер куйган иде, инде хәтерләсәгез, Сәрдар Абдуллин. Шуннан соң Мәдинә узган елгы премьера, шулай ук премьералар күбрәк инде. Беренче театр бик күңелле. Аннан соң Полиционер булачак. Кияүләр безнең мәңге сәхнәдән төшмәс инде, ул бирса тамашачы. Өченче этажга хәтле һәр вакыт шыгрым тулы тамашачыга уйныйбыз, Аллага шөкер. Шуннан соң акча бездә бер букча. Һәм 29-ы шулай ук хыялый белән август спектакльләрен тәмамлыйбыз. Менә шулай хыялланып, шатланышып, сезонны эшне башлап җибәрергә уйлап торабыз әле, Алла бирсә. Аяк басабыз, Алла бирсә. Яңа сезон ничәсе ачыла сездә? Сезоныбыз ачыла 15 сентябрьдә Хан кызы Турандык белән. Ул Карло Гоцци итальян язучысыныкы, ул Кәрим Тинчуринның тәрҗемәсе. Кәрим Тинчурин тәрҗемә иткән булган аны. Менә шуның тәрҗемәсе белән шулай ук Венгриядан килгән безнең Ядәшне куйган. Без бик яраттык ул режиссерны, Сәрдар Абдуллин куяны. Ул отпускыга чыкканчы ук инде репетициялар башлады, онлайн аша. Менә хәзер без аны көтәбез инде, ул киләчәк. Куеп сәхнәгә чыгарачак, Алла бирсә.
Шулай иттереп без Шулхан кызы турандык белән сезонны ачып җибәрергә булдык. Менә сез әйтеп китегез, хыял спектакле белән шушы бәйрәм вакытларында башлыйсыз һәм тәмамлыйсыз. Хыялланып яңа сезонга керәбез дисез. Тамашачылар да хыялланып көтәдер инде сезне. Ә менә нәкъ сезне кайсы спектакльләрдә күреп була? Мин уйныйм Ядәштә, мин Сәрдәрнең дәванисе. Ул мине үзе сайлап алды. Ошатып ул бөтенебезне кастинг үткәрде инде, ул сайлады, артистларны үзе сайлап алды. Аның дәванисе инде Баумындагы сказка әкият кафесында главный повар була инде. Шул сказка кафесының хәзерге директоры ул Хаҗар апаны хәтерли. Ул миңа сәхнәгә менеп чәчәк бирде һәм әйтте: "Сез шул хәтле Хаҗар апага охшагансыз" дип. Шул хәтле ошатып сезне карап утырдым диде ул урыс кешесе. Тулышынча спектакльне карагач күрербез. Әйе, Ядәштә уйныйм, кияүләрдә инде. Кияүләрдә бик яратып уйныйбыз. Ә менә яңа сезон дигәч бит әле гастрольләр дә булмый тормас. Гастрольләргә әзерләнү барамы? Гастрольләр булачак Самарага һәм Мәскәүгә. Сентябрьдә Самара, октябрьдә Мәскәү дип әйттеләр. Әлегә менә шулар. Премьера спектакльләре булыр инде, әлбәттә. Баш режиссерыбыз Туфан Рифович әйтте, ашинаны куя башлаган иде ул Ркая Зайдулланың, ашинаны куеп бетерәм диде. Безнең әле планнар бик зур. Идегәйне кую күздә тотыла. Андан соң менә Шамил Фәрхетдин безнең инде ул драматургыбыз, артистыбыз. Шамил Фәрхетдин аны алмагачларының авторы бит инде, их алмагачларының. Бик күп аның спектакльләре элегрәк бик күп уйнадык. Әкиятләрен бик күп уйнадык. Ул әкият язган яңа елга балаларга, Алла бирсә, Шамил Фәрхетдиннең бик матур әкиятен кую күздә тотыла. Аннан соң бик кызыклы яңалык, Туфан Рифович робот турында спектакль куячак. Ул анда өлкән буын катнашачак ул спектакльдә. Бик күп кызыклы яңалыклар алып килгәнсез. Бу әле Тамашачыларны кызыксындыргансыз. Безнең өчен дә, тамашачы өчен дә сер әлбәттә булырга тиеш. Сәнгать дөньясы ул серле булырга тиеш. Бөтен нәрсәне ачып салып кызык булмый аннан соң. Шушы серле дөньяга тамашачыларны көтеп калабыз. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә дә чакыруыгыз өчен.